Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы. Шәршәмбе көн алып килгән хәбәрләр белән сезне мин, Ләйсән Ханова, таныштырам. Ә хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Карелияда булган фаҗига кабатланмасын. Шолда җәйге ял лагерьларында тикшерү башланды. Кимчелекләр бармы? Хәбәрчебез белде. Тарловкада Бөек Ватан сугышында вафат булган батырларны искә алдылар. Вакыйга орнында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Тарихны белергә кирәк. Инде ул. Үткәнне онытырга ярамый. Элеватор тавында Ленинның яңартылган һәйкәле ачылды. Бүген ил күләмендә хәтер һәм кайгы көне. Моннан нәкъ 75 ел элек фашист илбасарлары бернинди кисәтүләрсез илебезгә каршы сугыш башлады. Бүген Ватан ана мемориалы каршына ветераннар, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары, яшь буын җыелды. Алар сугыш корбаннарын 1 минут тынлык белән искә алдылар, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Шолдан Бөек Ватан сугышына 14 мең кеше китә. Аларның 8500-ы яу кырларында ятып кала. Һәйкәл янына килүчеләр арасында сугыш ветераны Степан Уразаев та бар иде. Ул яшь буынга үз теләкләрен җиткерде. Безнең яшь буыннар күбесе сугыш башланганда сугыш тарихын начар беләләр. Шуңа күрә мин яшьләр өчен 4 китап чыгардым. Ул китапларны барысын да мәктәпләргә тараттым. Аларга военный патриотический темада бераз гына ярдәм булсын дип. Бүгенге хәтер көндә без килдек монда безнең әтиләр, бабайларга рәхмәт әйтергә, алар безнең истә икәнлеген аларга белгертергә ничек булса да. Минем бабам Бөек Ватан сугышында катнашты. Ул пулеметчик булды. 2 ел үлде. Аның күп медальлары булды. Ул бик батыр булды. Безнең шәһәрдә хәзер 180 генә инде сугышта катнашкан солдатлар. Алар көн сайын кими баралар. Менә шуларны онытмасын өчен, безнең бүгенге тормыш өчен аларга рәхмәт әйтергә, җитешергә кирәк. Тарловка поселогында да бүген сугыш корбаннарын искә алдылар. Бөек Ватан сугышы елларында бердә госпиталь оештырыла. Анда илнең төрле почмакларыннан 10 меңнән артык сугышчы дәвалана. 200 авыру вафат була. Алар туганнар каберлегенә җирләнгән. Пермнән килгән Ираида Корякова бүген әтисе җирләнгән урынны беренче тапкыр күрде. Туганнар каберлегеннән хәбәрчебез Гүзәл Шихапова сюжеты. Вера Леонтьева хәтер көнендә зиратка туганнарын искә алырга килгән. Туганнар хәбәрлеген Мәскәүдән кайткан оныкларына да күрсәтә. Бөек Ватан сугышы вакытында Тарловка госпиталендә вафат булучыларны аның бабасы Григорий Семенов җирләгән. Всех до одного вот этих солдатиков, которые здесь похоронены, дед хоронил один, потому что не было мужчин. У него было специальное такое вот на лошади возил, на жерди, такое приспособление сделал, опускал всех в землю, на колени вставал, перекрещивал всех. Всех до одного хоронил. Тарловка туберкулез авырулы солдатларны алып килгәннәр. Биредә 200-гә якын кеше җирләнгән. Алар Грузия, Азәрбайҗан, Башкортстан, Украина һәм башка шәһәр һәм илләрдән. Григорий Семенов махсус дәфтәр алып барган, әмма ул югалган. Җирләнүчеләрнең исемлеген архивлардан барлаганнар. Сугыш бетсә дә дөньядагы сәясәт аркасында хәзер күбесе үзләренең туганнары җирләнгән урынга килә алмый. К сожалению, не успели приехать. Кызганыч, бүген Грузиядан 5 кеше килеп өлгерә алмады. Алар кичә генә виза алдылар. Аларга документларны рәсмиләштерергә депутат Әлфия Кагогина ярдәм итте. Тиздән бирегә туганнарның хәбәрлеген күрергә Грузиядан киләчәкләр. Перм өлкәсеннән килгән Ираида Корякова әтисенең хәбәрлеген беренче тапкыр күрә. Ул Пермнән туфрак талып килгән. Соңгы тапкыр әтисен 2 яшендә күргән. Яков Батуев 26 яшендә Тарловкада яраларыннан сауыга алмыйча вафат булган. Сугышка киткәнче рәсем ясарга яраткан. Бу Ираида Корякованың әтисе турында бар белгәне. Чего не помню о нем, только по словам матери. Вот что она получала письма, читала, которые мне передала вот своими словами, и вот это все вспомню, больше ничего не скажу. Такие чувства, вот прямо думаю, вот как живой. Посмотрела, как раз положить фотографию, да, кстати, вовсе у нас и не умер, живой ведь ты.
очень тяжело. Туфракны герой солдат яшәгән авылдан алып килгәннәр Бөек Ватан сугышында һәлак булып туган якларында җирләнә алмаучылар янына хәзер Украина, Грузия, Азербайҗаннан да туфрак китергәннәр. Бәлки бирдә язылган исемлектә тулы түгел ди тарихчылар. Тарловкага илнең төрле почмакларыннан туфрак китерү дәвам итә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Карелияда балалар белән булган фаҗига эзсез узмады. Бөтен Россия буенча лагерьларны тикшерү башланды. Чаллыда искәрмә түгел. Кичә шәһәр мэры Наил Мәхдиев балаларның ял итү урыннарын 2 көн эчендә тикшерү турында күрсәтмә бирде. Мәгариф идарәсе белгечләре бүген Росинка лагерында тикшерү үткәрде. Комиссия иңелек корпусларын тикшерде. Алар әлбәттә яңа түгел, ремонт сорый. Тик шулай да һәр бүлмәдә янгын сигнализациясе бар. Һәр бинада кимендә 2 запас чыгу юлы, эвакуация планы, ут сүндерү җайланмалары каралган. Все необходимые условия. Балалар ялы өчен барлык шартларны да тудырдык. Безне монда гел тикшереп торалар. Роспотребнадзор да, коткаручылар да, мәгариф идарәсе белгечләре дә еш була. Гадәттән тыш хәл килеп чыга калса, беренче ярдәмне медиклар күрсәтә. Быел алар лицензия алган. Бассейнда балалар тренер һәм медицина хезмәткәре күзәтүендә коена. Балалар өчен су буена юл ачык түгел. Бассейнда да июльдә генә коена башлаячаклар. Әлегә малай һәм кызларга душ белән канәгатьләнергә туры килә. Но мы в субботу пойдем в баню, и может у нас бассейн заполнит воды, и мы пойдем, может, покупаться. Слушать тренера, глубоко не заходить и купаться в нужных местах. Беренче смена беренче июньнән башланган. Хәзер инде икенче смена ял итә. Корпуслардан тыш комиссия ашхананы, сәламәтләндерү бүлмәләрен, мәйданчыкларын да тикшерде. Тикшерү нәтиҗәләрен иртәгә игълан итәчәкләр. Эсенханова, Елена Камалова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Чаллыда баты бүлүчләр саны арта. Фаҗигаләр санын тагын 2 очрак тулыландырды. 36 яшьлек ир-ат рөхсәтсез урында су кергән. Аның гәүдәсен 8 метр тирәнлектән табып балалар. Коткаручылар ул дуслары белән яр буенда исерткеч чимекләр кулланган дип фаразлый. Шул көнне тагын бер ир-ат гәүдәсен яр буе паркы территориясендә таптылар. Аның исеме әле дә ачыкланмаган. Бу эш белән хәзер хокук сакчылары шөгыльләнә. Кыюну сезоны ачылганнан бирле Чаллыда һәм Тукай районында 5 кеше батып үлде. Төп сәбәпләре исерткеч кулланган килеш су керү һәм кагыйдәләрне үтәмәү. Алкоголь кулланмагыз, үзегезне карап йөрегез. Несанкционирован урыннарда суга кермәгез. Эшчеләр сәламәт яшәү рәвеше өчен әле бер атна элек кенә Россиянең масса күләм мәгълүмат чаралары һәм социаль челтәрләр Чаллы яшьләре клибы турында фикер алышты. Бу иҗат популяр Ленинград группасы клибына җавап булып тора. Пародияны кыска вакыт эчендә YouTube'та гына да 190 мең кеше карады. Журналистлар клипта катнашучылар белән әле кичә генә очрашу мөмкинлегенә иреште. Яшьләр ире заводларның берсе Татпрофта эшли булып чыкты. Татпроф хезмәткәрләре иңелек журналистлар өчен завод буенча экскурсия оештырды. Клипта катнашучылар Валерий, Мария, Артур һәм Радик барысы да компаниядә хезмәт куя. Әйтик, Мария Зинатуллина биредә инде 4 ел эшли. Без төрле цехларда эшлибез, ашханәдә утырайдык. Ленинград клибын карадык та мини-пародия төшерергә дигән уйга килдек. Җавабыбыз, бездә кешеләр эшли, барысы да эчә торган түгел. Татпроф компаниясы Россия алюминий базарында лидерлардан санала. Чаллы заводы бу Европа дәрәҗәсендәге югары технологияле производство һәм заманча яңа җиһазлар дигән сүз. Большинство красивейших зданий России построено, наверное, из нашего алюминиевого профиля. Сочи Олимпиадасы һәм Казан универсиадасының күп кенә объектлары нәкъ менә алар профиленнән ясалган. Исемлекне 2018 елда узачак футбол буенча дөнья чемпионаты да тулыландырачак. Әлеге базарда Татпроф инде 26 елдан артык эшли. Компания Россиядә алюминий профиле һәм эшләнмәләр ясау буенча эре җитештерүчеләрдән санала. Качественная вещь, изготовленная по современным технологиям и стоящая недорого, не нуждается в дополнительной рекламе. Она, как горячие пирожки, уходит сама, за ними очередь. Поэтому главное сделать, продать, сделать хорошую вещь. А поскольку у нас завод, душа и сердце завода – это рабочий. Хезмәткәрләр өчен заводта эш өчен барлык шартлар да тудырылган. Тәмәке тарту хупланмый, гәрчә биредә моның өчен махсус урыннар булса да, уртача эш хакы 45 мең тирәсе. Вакансиялар бар. А опыт у вас есть? Мы вам позвоним?
Бу клип белән шәһәрдәшләр сәламәт яшәү рәвеше яклы булуларын белдерә һәм эшче һөнәренең имиджын күтәрергә тели. Сюжет сызыгы буенча офис менеджеры җитәкчесе белән конфликттан соң заводка эшәргә түгел, эшләргә бара. Аңа тагын 3 кеше кушыла. Они очень все занятые же ребята. Алар бит барысы да мәшгуль кешеләр. Эштән аларны беркем дә җибәрмәс иде. Барысы да уңай килеп чыкты. Алар төнге сменага бергә туры килде. Шул вакытта клипны төшердек тә инде. Клипта катнашучылар әйтүенчә, алар көтелмәгән данга бик гаҗәпләнгән. Бу әле аларның соңгы иҗатчы булмаска да ошаган. Сергей Шнуров бу клипка карата нинди мөнәсәбәттә, бу хакта әлегә билгеле түгел. Лейсан Ханова, Елена Камалова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Тарихны онытырга ярамый. Элеватор тауында Владимир Ленин һәйкәлен ачу тантанасы үтте. Бу чаллыда дөнья күләм танылган сәясәтчегә куелган бердән-бер истәлек урыны. Соңгы елларда вандаллар аңа һөҗүм ачкан иде. Берничә тапкыр кулында сындырып төшерделәр. Һәйкәлне торгызу чыгымнарын эшмәкәр шәһәр советы депутаты Николай Атласов үз өстенә алды. Кызыл флаглар, совет чыры-җырлары, ялкынлы чыгышлар. Ленин һәйкәлен ачу тантанасына шактый халык җыелды. Шәһәр коммунистларынан тыш биргә Казан, Октаныш, Түбән Кама, Бөгелмәдән дә вәкилләр килде. Наверное, потомки будут благодарны. Киләчәк буыннар безнең партияга, Чаллы шәһәре җитәкчелегенә бик рәхмәтле булачак. Авыр һәм катлаулы вакытта һәйкәлне төзекләндерү җаен таптылар. Бүген без аны яңадан ачабыз. Монумент 1930 елларда ук салынган, мәйдан элек Ленин бакчасы дип йөртелгән. Тик һәйкәл соңгы елларда вандаллардан шактый зыян күрде. Ленинның кулын сындырдылар, постаментта зур ярыклар хасыл булды. Һәйкәлне төзекләндерү өчен 100 мең сумнан артыграк суммада акчаны эшмәкәр коммунистлар партиясеннән шәһәр советы депутаты Николай Атласов бирде. Вы по своей инициативе Сез үз теләгегез белән шәһәр өчен кирәк булган һәйкәлне яңартуга алындыгыз, партия бурычын үтәдегез. Тарихны сызып атырга, яңадан язарга ярамый. Я сам челнинец, и мне приятно сделать для города, для всех нас благоустроить этот сквер, в котором стоит Владимир Ильич Ленин. Шәһәрдәшләр өчен һәйкәл ачылу тарихны онытырга ярамавын тагын бер кат искәртте ул. Тарихны белергә кирәк. Инде ул бу балалар өчен дә әйбәт, балалар кырында барыбер киләләр, карыйлар. Игътибар белән кем икән барыбер үзләре белмәсәләр дә кемнән булса да сорыйлар бит инде. Ленинның 3 җирдә аның һәйкәле бар иде. Эшнең берсе шушында. Бу безнең бик хәтәр, менә безнең шәһәребезнең инде тарихи юлы. Монда инде пристаньга бара торган юл бу. Безнең икмәк килә торган юлыбыз бу. Бу безнең бик матур җиребез. Шуңа күрә Чаллының төп тарихының фундаменты нигезе шушы элеватор тауында. Шуңа күрә монда куйганнардыр да. Һәйкәлне бер айда төзекләндерделәр. Ленин өчен яңа кулны шәһәрдәшебез рәссам һәм скульптор Вадим Ихсанов ясады. Бүген Чаллыдан 100 мөселман кардәшебез һәм 15 волонтер Казанга китте. Алар башкалада 10 мең кеше катнашында узучы 4-нче республика ифтарында катнаша. Бу соңгы арада илдә үтүче иң масштаблы чараларның берсе. Аш Казан арена стадионында уза. Ифтарга керү билетлары бушка таратылды. Чакырылган кунаклар арасында ятимнәр, ялгыз аналар, мөмкинлекләре чикле кешеләр, күп балалар һәм аз киремле гаиләләр бар. Ифтар кичке сагат 7-дә башланды. Һәм ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан аеның 19-нчы көне сәхәр ашау төнге 12 сагат 45 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сагат 19 минутта. Бүген ифтарда 20 сагат 19 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Синоптиклар һава торышы бозылачагы турында кисәтә. Татарстан территориясында бүген кичтән иртәгә кичке 6-га кадәр шторм кисәтүе игълан ителде. Урыны белән көчле яңгырлар яшен булачак, җилнең тизлеге секундына 19-24 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Коткаручылар давыл вакытында саклану чараларын күрү мөһимлеген искәртә. Бу вакытта реклама такталары, агачлар һәм электр чыбыкларының читтә торуын хәерле. Мөмкинлек булганда бина эченә яки якындагы подъездга керү кирәк. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.